Hulu təqdim etə. 20-ci televizyon animasiya işlənməsi. Biz bulmağanda bir nəsə buldu mu? Futurama. Yazıcı avtor Matt Groening. Ул куртканы тынычландыргыч кебек куллана. Ул шундый сөйкемле һәм мискин. Чыннан да, син гадәттәгечә әкәмәт. О, сәлам иптәшләр. Мин курткамны суырам. Шикәрле балдан ясалган конфет монда 1000 ел элек ябышкан. Мин һаман да аның тәмен тоям. Беләсеңме, аны ашап караудан кем баш тартмас иде? Зойберг. О, юк. Зойберг, син калдыклар ютучы. Хәзер ул кысла сога кебек тәмле. Тагын куртка конфетләрне сатып ал. Булмыйча, аларны сәнгать җилеме итеп саный башлаганнан соң җитештерүдән туктаттылар. Димәк, мин рецептны яңадан ясармын. Стоп ишекче балалар ярышында 3нче урынны алганымны онытмагыз. Тәмен татып карый аламмы? Әлбәттә, син авызлы кешегә охшагансың. Диабет комасы. Татлылыгын киметү өчен шикәр өстәргә кирәк. Һәм бераз патыка. Минем кадерле мәрхүм Хуанита Тути истәлегенә. Ул патыкада батып үлде. Шынлыкта мин монда идәндә үләм.